11 dekabr kuni o'zining 45 yoshlik yubileyin Yuqori Terishqa ovulida tug'ib o'sgan. Bugungi kunda Novospask bistasida g'amir kechiruvchi qadrli kishimiz Fatih Fayzrahmonuli Hamzin qarshilay deb boshlana әлеге qutlov xati. Шул уңайдан иң җылы теләкләребезне аңа biz, әнисе Камиля Софиулловна, апасы Фәрида Файзрахмановна, тормыш иптәше Радик Сабирович, улларыбыз Раил, Рәшид, киленебез Гөлнара аныгыбыз Салаватик, абыең Фәрид Файзрахманович, тормыш иптәше Рәмзия Рафиковна, кызлары Алсу, Әминә, сеңелең Лилия Файзрахмановна, тормыш иптәше Азат Абдулбариевич, кызлары Ләйсән, киявләре Азат, оныклары Булатик җиткереп, бәйрәме көнендә кәефен күтәрәсебез килә. Югары Теришка, Сызрань шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә мин шәшми-түкми укып китергә тырышырмын. 45 яшь. Бу кадерле без ир-атлар өчен бик матур вакыт. Яшеннәрдә яшнәп, бар биеклекләрне дә алырга, бар хыял максатларга да ирешергә була. Күзләребез бер үк тимәсен гаиләңә. Эшеңдә дә сиңа бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Кадерле улым, энебез, абыебыз, синдәй сабыр хылыклы, юмарт кешеләр бик аздыр. Барган саен ачык йөз белән каршылап алып, озатып каласың. Җылы сүзләрең белән күңелләрне эретерлек итеп, авыр чакта таянычыбыз да була аласың. Без үзебезне бәхетле кешедән саныйбыз, синдәй балам, кардәшебез булганга. Кытлыбыз кадерле без матур юбилеең белән. Алда гел синең яныңда якыннарың, туган кардәшләрең булсын. Гомере буе безнең барын онытмый яшә. 45 яшь күп түгел ул, сыкланырлык мәл генә. Синең өчен шатланырлык, сөенерлек хәл генә. Барысында булдырасың, юк килмәгән эшләрең, моңлы җырга тиң булсын ул алдагы гомерләрең. Энебездән кадерлерәк кеше дә юк дөньяда. Бергә булып яшиек ул я бер Аллам алда да. Ерак туган авылыннан юлладык кайнар сәлам. Синең өчен шатлана ул бүген кадерле без галәм. Кытлы булсын, матур узсын синең туган көннәрең. Имин узсын алда бары киләчәк гомерләрең. Хөрмәтле Фатих Файзрахманович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бар теләкләргә дә кушылып, якыннарыгыз сайлаган җырны да тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Turmuş matur tik sen аны күрә белеп яшәсәң, дус туганнар бердәм булып, бергәлектә яшнәсәң. Turmuş матур яшәү рәхәт, якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм иткән дусларың якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Дуслар кирәк авыр чакта, туган терәк тормышта. Шын дуслыкны, саклап яши гел бергә. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Гомерләр бит бары бер мизгел, кадерләрен кирәк белергә. Якыннарың янашыңда булу, үзе бәхет бит ул дөньяда. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм
Dostlarım